бакчаларын ормандарда сайрап алып, шуларны үрчетебиз. Огачлар белән түгел инде хәзер декоратив, мындай ягодный үсемлекләрне перспективалы уңай формалы агачларны сайлап алып, шушы лабораториядә планлаштырып үрчетебиз. Бу инде экологиягә дә, орман сферасына да бик килешә торган агачлар булган. Экология милли проекты ул безнең инде президентыбыз Владимир Владимирович Путин юлламасы белән, аның инициативасы белән 19 елдан бері эшли. Ул елдан бері инде безнең республикада 18 000 гектардан артыграк урман утыртылды. Бу экология милли проектының төп күрсәткече безнең утыртылган урманнарның киселгән һәм юкка чыккан урманнарга карата чагыштыру белән билгеләнә. Ул менә бу елга 24 елның ахырына таба ул 100% булырга тиеш. Инде безнең ул күрсәткеч күптән инде 100%-тан артыграк. Без киселгән урманнарга караганда урманнарны күбрәк утыртып барабыз. Аннан соң инде монда бар тагын милли проектка керә торган күрсәткечләрдән безнең агач орлыклары әзерләү. Без аны бүген инде монда күрдек. Һәм үсентеләр җитештерү. Менә узган ел белән караганда безнең узган ел без 12 тоннадан артык агач орлыклары җитештердек һәм 34 миллионнан артыграк үсентеләр җитештердек. Быелга да безнең шундый ук безнең алда бу проект буенча эшләү бурычы тора. Безнең быелга планнарга килгәндә без 20 тоннадан артык агач орлыклары җитештерергә тиеш. 30 миллионнан артык үсентеләр үстерергә тиеш һәм 2,5 гектар тирәсе урманнарда агач утыртуга тиеш. Безнең моның өчен бөтен мөмкинлекләребез дә бар. Безнең министерство составында безнең учрежденияләр бар, алар лесхозлар. Алар составында 51 базисный питомниклар. Шул питомникларда инде безнең үсентеләр үстерелә. Ул ачык тамырлы үсентеләр дип әйтик инде. Һәм менә шулар нигезендә без быел менә шул 30 миллион артык үсенте җитештерәчәкбез. Аның 12 миллионы инде безнең ябык тамырлы үсентеләр. Менә бүген менә мондагы безнең лесосеменный центрда булырга тиеш. Бу инде лесосеменный центрга килгәндә ул безнең өчен горурлыгыбыз. Бу безнең Европа күләмендә иң зур питомникларның берсе дип әйтергә кирәк. Һәм бик әйтик качестволы шундый үсентеләр җитештерәбез һәм алар бөтенесе дә республика күләмендә безнең кулланылып барыла.